Gürlep duru, köylep duru. Бәхет белән туланың һәр пошмагы. Театр төрле яшь үзенчәлекләренә туры килерлек сәнгать төре. Ул педагогик һәм психологик актуаль проблемаларны һәм аларны чишү төрләрен тамашачыга тәкъдим итә. Театр әдәп-әхлак принциплары нигезендә киң күзаллаулы коммуникатив шәхес тәрбияләүдә зур роль уйный. Күпмәрә балалар сәнгать мәктәбендә эшләп килүче актерлык сәнгате дәресләренә 52 укучы йөри. Бу дәресләрнең җитәкчесе Дания Хәбибуллина сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте, актерлык осталыгы дәресләрен алып бара. Театр белән шөгыльләнү үзе шуның хәтле ләззәт бирә инде уйма. Алар белән төрле мәсьәләләр, шигырьләр яклыйлар. Бу инде теге мәктәптә дәге русский язык, литература дәресләренә дәге инде бик файда дип беләм инде мин. Дәрестә укучылар сулыш алу һәм авазларны әйтү өчен махсус күнегүләр, артикуляцион гимнастика ясыйлар. Укучыларның активлыгын, иҗади эшчәнлеген, кызыксынучанлыгын үстерүгә, күнекмәләр формалаштыруга төрле иҗади биремнәр, күнегүләр бирелә. Эзләнү методы кулланыла. Артикуляцион гимнастиканы эшләгәндә тоже башта гел үзем үткәрәдер идем, ә хәзер кызык ягын таптым. Әйдәгез һәрберегез әкият уйлагыз. Аларның фантазия алар әкиятләре минекеннән дә геншәп булып чыга. Театр сәнгате аша балалар төрле образлар белән танышалар, эстетик зәвык тәрбиясен алалар. Шук балалар төркеме укучылары төрле бәйгеләрдә катнашып дәрәҗәле урыннар яулыйлар. Хочу стать ведущим, и потому что я люблю, когда на меня смотрят люди и оценивают то, что я рассказываю. Миңа шигырь сөйләү күбрәк ошый, чөнки мин шигырьләрне күп ятларга өйрәнгән. Тормышның көзгесе булган әлеге сәнгать укучыларны яңа хисләр, белемнәр белән боята, матур әдәбиятка кызыксыну уята, һичшиксез сөйләм телен үстерергә ярдәм итә. Асыл Мөхәммәтҗанова, Динар Хәбибуллина, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.